Шәһәр мәдәният сарайындагы артистлар бүлмәсе поликлиника кабинетын хәтерләтә. Чиратта анализ бирергә көтеп торучылар, ак халатлы шәфкать туташлары һәм шомлы хис. Акциядә катнашу ирекле, шулай да һәркем сәламәтлеге турында күбрәк белү өчен килгән. Я считаю, что обязательно каждый человек должен проверить. Мин һәр кеше әлеге чир буенча тикшерүне узарга тиеш дип саныйм. Бу бит үзеңне аннан саклау дигән сүз. Мәдәният бүлеге, музей, Ледокбыз сарае, башкарма комитет белгечләре барлыгы 40-тан артык кеше ВИЧ статусы турында белүне кирәк дип тапты. Дүшәмбедән башланган акцияны район үзәк хастаханәсе табиблары декабрь буена дәвам итмәкче. Первыми обследоваться на ВИЧ пришли медработники. Беренче булып медицина хезмәткәрләре ВИЧ-ка тикшерү үтте. 200 кеше шундый процедураны узды. Бүген без табиблар һәм шәфкать туташлары бригадасы белән шәһәр оешма предприятиеләренә чыктык. Бүгенге көндә Нурлат районында әлеге авырудан интегүче 140лап кеше диспансер күзәтү астында. Шуларның 65% вирусны наркотик матдәләр кулланганда стериль булмаган медицина кораллары аша йоктырган. 5% исә авыру аналардан туган сабыйлар. Бүген шуларның иң кичкенәсенә 3 яшь. Обследование проводится на бесплатной основе. Тикшерү бушлай һәм ирекле, теләгән һәркем поликлиникага килеп, 109-нчы кабинетта үз сәламәтлеген тикшерә ала. Акция кан анализы алуны гына күздә тотмый, чарага килгәннәргә ВИЧ турында буклетлар таратыла, аны йоктырмау юллары аңлатыла. Табиблар исә бушлай һәм аноним тикшерү узарга киңәш итә. Хәзер без бу анализларны лабораториягә илтәбез, иртәгә алар әзер булачак. Бүген кан биргәннәр 109-нчы кабинетка килеп ВИЧ статусын белә ала. Акция барышында алар Нурлат районында 5000 кешене тикшерергә планлаштыра.